Кемдер таба, кемдер югалта, синеке булган, ул сиңа кайта. Изгән чакта, тормыш елгасында, ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләр дә аз бит, аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белгертим, сулышыма синең кирәкне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Кемдер таба, кемдер югалта, синеке булган, ул сиңа кайта. Изгән чакта, тормыш елгасында, ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне.